Фәрит әфәнде Мөхтәсәров, Мәскәү өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Фәрит әфәнде дөрес әйттемме? Дөрес. Менә элек үзегезнең э, автономия белән ничек оешты, ничегрәк эшлисез, активларыгыз кемнәр, шул хакта таныштырып китсәгез иде. Аннан соң әкрен генә Мәскәү шәһәренә күчсәгез иде. Безнең автономия 1999 елда төзелде, Мәскәү өлкәсе автономиясе. Сөбханалла. Әйе. Шуннан бирле инде без әкрен генә Мәскәү өлкәсендә э, урындагы оешмалар төзеп, алар белән бергә эшләп киләбез. Безнең эшләгән эшләр арасында инде ул бөтен дөнья белә торган Сабантуй ел саен өлкәдә уздыра торган Сабантуй. Ул өлкә Сабантуен без уздырабыз. Шәһәрдән шәһәргә күчеп, шулай итеп үзебезнең мәдәният белән Мәскәү өлкәсе халкын таныштырабыз. Менә бу менә бер эш, аннан соң безнең уздыра торган эшләр фестивальләр, аннан соң үзебезнең эшләр теге балалар, яшьләр белән эшләү, яшьләргә үзебезнең культураны җиткерү, балаларны менә без менә бер чор булды Татарстанга җибәрергә тырыша башладык лагерьларга, менә шулай итеп элемтәләрне оештыра башладык. Оештыра башладык. Бу э, безнең оешмага инде 19 елны 20 ел булды. Без аны Мәскәүдә э, татар э, культура йортында оештырдык бик матур итеп кенә. Хәзер безнең дуслар да күп төрле регионнан килделәр. Шулай итеп менә безнең эшләр бара. Ләкин әйтергә кирәк, менә читтә торган татарлар өчен кыенлыгы нәрсә? Чөнки без анда теге кушма булып тормыйбыз. Төрле менә һәрбер шәһәрдә алсаң анда, ну, ни буенча инде санау буенча 2000 татар, 3000 татар болар да күренмәй. Шуңа күрә менә бу эшләү ягыннан читтәге татарларга ул э, дөресен әйткәндә җиңел түгел. Һәрбер эштә иң беренче эш бара, әгәр дә булса оештыручы. Әгәр дә урыннарда җитәкче булса, җитәкче булса, ул алып бара, аның җилкәсендә эш бара. Әгәр дә ул алып бара алмаса, монда эш инде сүнә. Шуңа күрә менә бу проблема бөтен җирдә дә бар ул. Мин аны менә иптәшләр белән аралашам, төрле регионнарда шул ук проблема бар. Шуңа күрә бу җәмгыять эше, шул оештыручылар, лидерның җилкәсендә бара торган эш. Безнең инде элемтә бар. Менә Бөтендөнья татар конгрессы белән без аларның әгъзасы монда чакырып торалар, килеп торабыз. Шуңа күрә алар белән бик яхшы элемтә, безгә ул яктан поддержка бар. Аннан соң безнең оешма керә федераль автономиягә. Анда инде аның башлыгында Илдар Гилмутдинов, шулай ук безнең менә бер-беребезне аңлау бик яхшы, шундый ярдәмле э, эшләйбез шулай итеп. Шуңа күрә менә эшләр әкрен генә бара, ләкин эшләрне алып бару өчен әйтәм бит, шулай ук менә шушы менә яңа шәхесләрне табу, аларны шушы эшкә тартып китерү, ул проблема тора постоянно. Чөнки монда әйтергә кирәк, акча ягы да бар бит әле. Акча монда менә тулы гына регуляр дикән акча юк. Шуңа күрә ул яктан без проектлар эшләргә тырышабыз. Шул проектлар белән Сабан туйга, төрле чараларга шул эшләрне алып барырга тырышабыз. Ну, әлегә җитәбез. Белүемчә, сез менә Сабан туйны шулай кызыклы гына оештырасыз. Ул э, Мәскәү өлкәсе шәһәрләрендә күчеп йөри. Әйе. Шул рәвешле, димәк, сез һәр шәһәрне кузгатырга тырышасыз. Әйе, әйе. Ну, бар менә кайбер шәһәрләрдә ике-өч мәртәбә булган, ул сирәк кенә. Алар инде активрактыр. Әйе. Ләкин менә без уздырган чаралар да, без ул Сабан туйны уздыра башладык программа итеп. Ул Сабан туйның үзе генә түгел. Без уздырганда менә балаларны да җәлеп итәргә тырышабыз. Аларга уздырабыз менә монда конкурс, рәсем ясау конкурсы буенча. Шул шәһәрдә яшәгән балалар, мәктәп балаларына без э, шундый менә положение язып, язып, Алар ясыйлар Сабан туйга багышланган рәсемнәр. Менә дуслыкка багышланган рәсемнәр ясыйлар алар. Выставканы ясап, без аларга бүләкләр бирәбез, дипломнар бирәбез. Менә шулай итеп алар танышып китә. Бер яктан. Икенче яктан уздырабыз түгәрәк өстәл. Менә монда бу инде менә дуслык, межнациональные отношения русча әйткәндә. Менә шуны тагын да ныграк ныгыту өчен без уздырабыз шундый түгәрәк өстәлләр, түгәрәк өстәлләр. И анда катнаша шул ук менә э, урындагы администрация, андагы башка җәмгыять ләрнең шәхесләре, җитәкчеләре бөтенесе. Шулай итеп менә бу инде русча әйткәндә политическое направление без тоже алып барабыз, чөнки без татарлар без үзебез өчен генә түгел, без үзебезнең мәдәниятне саклап, телне сакларга тырышып, башкалар дуслыкны көчәйтергә тиеш. Менә бу эшләрне алып барабыз. Һәм шулай итеп инде менә болар җиткәндә, аннан соң менә мөмкин булганда инде рәссамнарны чакырабыз, җәлеп итәбез, художниклар инде русча әйткәндә, выставкалар оештырабыз һәм Сабантуйның үзенә килеп җитәбез дә, каршы алабыз Татарстаннан килгән делегацияне. Бу яктан инде без бик зур рәхмәтле, менә Татарстан безгә җибәрә ел саен бер районны, ул районнан килгәннәр, алар безгә Сабан туйны бик матур итеп оештырырга ярдәм итәләр. Аннан соң безнең инде тагын да бер яхшы инициатива. Инде күп еллар элек без килгәндә шул Татарстаннан район килә, район килә. Без алар белән, ну, русча әйтергә туры килә, теге соглашение төзергә тырышабыз. Килешүләр төзеп. Әйе, килешү, килешү менә шушы ни турында инде. Менә, ну, взаимодействие. Хезмәттәшлек итеп эшләү турында. Хезмәт итү турында. Без тырышабыз менә мондагы администрация Баудагы и безнең менә оешма белән дә. Шуның белән килешмә төзеп без, килешмә төзеп, безнең менә балалар менә Апас районына без лагерьга җибәргән идек беренче еллар элек. Мамадышка бер-ике мәртәбә җибәрдек лагерьга. Менә шулай итеп бездәге балалар барып, андагы урынга барып, аны күреп, шуны күреп килгәч, менә шушы менә элемтә булгач, шулай ук менә шушы менә үзебезнең татар средасы дияйм мине менә. Татар мохитен булдыруда. Татар мохитен, әйе, булдыруга ярдәм итә. Сөбханалла. Әйе. Менә татар штабы белән мөнәсәбәтләрегез ничек? Татар штабы белән инде менә Рөстәм Ямалиев белән күптәннән таныш. Аның менә шулай эшләп килгәнен күреп торам һәм эшләгәнен күрәм. Аның белән мөнәсәбәт әйбәт. Мөнәсәбәт әйбәт. Һәм менә монда монда инде күчәргә була менә татар штабы ул анда безнең мин яхшы белә торган ветераннар белән дә эшләй, яшьләр белән дә эшләй, мин аларны беләм. Шуңа күрә аларның бергә менә шулай эшләргә тырышу, аның менә шундый регулярно аларны җыярга тырышу, җыярга тырышу, ул мин уйлыйм бик әйбәт нәрсә, бик әйбәт. Ул оештыруга менә шундый шулай әйтә бит менә шушы менә регулярный основада, опять русча кузарга көләсең, инде переводын әйтерсең, шулай итеп, әйе. Менә шулар булуы, ул ярдәм итә, барыбер да ярдәм итә. Мәскәүдә татарлар күп бит ул, күп. Менә, менә монда күпмедер татар йөри. Алар монда кулланалар, менә шушы менә бергә очрашырга мөмкинчелек булган мөмкинчелекне кулланалар. Ул аларга ярдәм генә итә. Фәрит әфәнде, менә кичә генә Милли шура утырышы вакытында Бөтендөнья татар конгрессының Төмәндәге, Себердәге вәкиле Ринат Насиров, менә бездә Төмәндә 18 татар милли оешмасы бар, без менә шуларның координациясен, координацион шурасын оештырдык дигән иде. Бу бит инде Мәскәүдә дә мондый зарурлык ихтыяҗ бар. Әйе. Дип менә сез татар бердәм булсын, бер оешманы да читкә кире какмасак иде дип бик яхшы тәкъдим белән чыккан идегез. Әйе, әйе. Әйе, мин аны шулай ук әйтәм, чынлап та анда инде безнең Мәскәүдә бар бит вәкиллек, вәкиллек инде ул андый менә координационный совет дип була, или консультатив совет, ул аны оештырды. Оештырды. Ул бик әйбәт. Ул инде күп еллар элек тә башлаган иде. Менә әле инде менә соңгысы менә былтыр шулай ук башлап без очраша башладык. Ә менә шушы менә Координационный совет, минем фикерчә, кичә дә мин әйтергә тырыштым инде, ул эшләргә тиеш менә барган бөтен җәмгыятьләр белән, җитәкчеләре белән. Һәр татар оешмасы белән. Һәр татар оешмасы белән уртак тел табарга тиеш. Берәр җитәкче нәрсәдер әйткән, нәрсәдер язган, ошатмаган, ул Тормыш бит бу, төрле нәрсә була. Ләкин менә күрергә кирәк иң зур максатны. Без татар халкын сакларга тырышабызмы, юкмы? Аны мин русча әйткәндә һәр дип әйтәм, вектор движения. Менә без бит барабыз менә бу якка. Бергә булганда, димәк, менә бу менә килгән ачулар, булган үпкәләрне кырыйга куеп, менә утырып бергә түгәрәк өстәлгә, уртак тел табып бергә барырга. Чөнки эш җитәрлек барысына да. Шулай булганда, менә шул координацион совет ул бездә дә кирәк ул Мәскәү Мәскәүдә дә, Мәскәү өлкәсендә ул булырга тиеш. Чөнки җәмгыятьләр арта, Мәскәү өлкәсендә менә бу бар, монда бар, монда бар. Ярар, теләкләре бар икән, оештырсыннар. Но только менә бер-берегезгә нитмәгез, комаучаламагыз. Моны сүкмәгез, бергә барыгыз, менә бергә эшләп, бер үзебезнең эшләрне бер-берсен тутырып алып барырга тырышырга кирәк. Менә шул. Әле сез анда әйттегез, әгъзалык э, нигезләмәсе дә эшләнеп бетмәгән, моны эшләп бетереп, Бер әгъзаны да кире какмаска, сөйләшеп хәл итәргә кирәк. Әйе, әйе, аны менә 2 ел элек башлаган икән, аның проекты бар инде. Мин әйтәм, менә әйдәгез шуны дәвам итик тә, җиткерик, менә шушы менә булсын, менә шундый инде механизмы булырга тиеш. Механизмы булырга тиеш, әйе. Әйе. Аны бер башлап, механизмын җиренә җиткермәгәч, менә шул ук проблема һаман килеп чыгып тора. Кемнедер э, чыгарырга мөмкиннәр, кемнедер туктатып торырга мөмкиннәр. Әйе, әйе. Аның бөтенесен нитәргә кирәк инде, бөтенесен. Законны нигездә булырга тиеш, аңлаешлы. Язып куярга кирәк. И менә менә совет әгъзалары Аны менә белеп, менә ниткәндә, инде фикер алышканда, алар бөтен мәгълүматны белергә тиеш. Ә монда кайчакта килеп чыга, хәбәр иттеләр дә, менә монда нишләтәбез, менә болай күтәрдеме, күтәрмәдек, менә шундый хәлгә килеп кала. Алай булырга тиеш түгел. Бу кеше арасы. Бу эшләү, бергә эшләү ажгы. Аннан соң инде мин уйлыйм, бу татар халкы өчен эш бит бу монда. Әйе. Шуңа күрә менә мондый мелкий ниләргә төшәргә кирәкми, минемчә. Низагларга. Әйе, әйе. Рәхмәт. Менә бу китап турында да берничә сүз әйтеп китсәгез, сез китап эшендә катнаштыгыз. Әйе. Э, бу китап менә Үз җиремдә үз телем дигән. Әйе, менә э, мин аны тоттым инде менә. Менә кичә генә Рөстәм аны миңа бирде. Мин карап чыктым аны. Бик эчтәлекле китап. Безнең менә чынлап та бик күренекле, үзебез белгән кешеләр язган, үз фикерләрен язганнар. Анда мин дә үземнең фикерне яздым. Менә монда инде э, кыска гына әйтеп тә китәм, менә шушы үземнең фикерләрнең берсе, чынлап та менә монда ул күп сүзләр булды. Татар халкы, татар авыллары саклау турында. Менә безнең читтә торган татарлар өчен, минемчә, нәрсә хас? Менә анда без, анда без э, безнең менә җитмәй русча әйткәндә инде менә менә әйтә кыстырырга туры килә инде кайчакта менә воспитывающая среда дигән нәрсә. Менә шушы атмосферага керү. Шуңа күрә мин аны башкарма комитетка да җибәргән идем. Әгәр дә Татарстанда, авылларда шулай ук менә үсешен үсешенә ярдәм итеп үсеп, менә авылларда мөмкинчелек булса, төрле регионнардан килгән татар гаиләләре каршы алырга, менә монда алар килеп шунда, шунда ял итеп, татар телен өйрәнеп, үз программасы буенча менә китәргә мөмкинчелек булса, без шуның шуның аркасында дөньядагы күп татарларны Татарстан аркылы үткәрә алыр идек. Монда бер нәрсә бар. Менә монда бик матур лагерьлар бар. Ләкин бит менә күп кенә әти-әниләр бәләкәй бала булса, үзләре генә җибәрергә курка читтән, бигрәк тә ерак булса. Димәк, әтиләре или әни белән, или апасымы менә монда, шундый менә гаилә белән килеп мөмкинчелек булса, менә монда шулай торырга. Менә монда килеп, менә монда телен өйрәнеп, монда аның җырларын тыңлап монда, аннан соң инде тарихын белеп менә монда китеп, аннан соң танышып китү менә бер-берең белән. Ул киләчәктә, димәк, балалар шушы рух белән, менә шушы белем белән киткәч монда, димәк, монда аларның дуслык хисләре кала. Алар киләчәктә бәлки монда эшләргә кайтар. Бәлки монда гаиләләр төзелер. Менә шушы мөмкинчелекне булдыру турында мин үземнең фикерне яздым менә бу китапка да. Менә минемчә, ну, бу инде минем фикер, менә монда төрле фикерләр. Ну, минемчә, Татарстан бит ул безнең, ну, әйтәләр бит менә, духовная родина. Шулай бит. Үзәк, мәркәз. Әйе. Бу инде үзем дә Татарстаннан. Но бит менә күп кешеләр башка җирдән килгәндә, менә монда шундый мөмкинчелек булса, ешрак ел саен булса менә монда килеп китәргә, шундый атмосферада булып китү булса, димәк, менә мондагы ут сүнмәячәк, ут сүнмәячәк. И без татар халкын сакларга, димәк, тагын да ниндидер үзебезнең өлешне кертәбез дигән сүз. Мин шуны гына әйтәм, монда инде менә бүген җыелышта да әйтелде, үзебезнең татар икәнне онытмыйк. Чөнки татар икәнне белү ул бит мин татар дигән генә түгел. Димәк, ул үзебезнең телне белергә тырышу, белде телергә, үзебезнең җырларны белергә тырышу, үзебезнең тарихны белергә тырышу, үзебезнең тамырларны белергә тырышу. Димәк, менә шуларның без бөтенесен белсәк, без үзебезнең байлыкны югалтмайбыз. Чөнки үзеңнең милләтнең тарихын бөтенесен белсәң, димәк, син бай кеше, сине башка кеше дә ихтирам итәчәк.